Бисмилля, алхамдулиллах, салату вассаламу аля расулилlah. Біз сіздің білен ахират дәрістерін давам етеміз. Һәм узған дәріс біздің әзгіне кеттік. Енді біз темадан еме? Ял етіп алдық. Хәл жидық, чөнки бүгін біздің будет очень страшно. Ең бірінші сұрау қойған едік біз, мұсылманларға қабірде ғазап бола ма жоқ па? Һәм әйттік, әхлі сүнна вәл жамаға ақидасы бойынша, мұнда енді ғалимнар бітінісі бір фикірді, қабірде ғазап кәфірлерге генә болмай, бәлки мұсылманларға да бола, һәм нинди ғамәлләр сәбәпле дедік, шулай бит. Мұнда енді икіге бөлінә дедік, бар кішінің ғұмум зағифлігі, диндә зағиф болуы, гүнахлары көп болу, аның иманында проблемалар болу дедік. Ол енді ғұмум ғазап бола. Бар әлі конкрет гүнахлар, тағайынләнген, белгіленген айырым гүнахлар бар. Шул гүнахлар сәбәпле айырым ғазаплар әзірленген деп әйттік. Шулай бит. Һәм нинди гүнахлар сәбәпле қабірде ғазап бола. Шуларны өйрәнә башладык. Һәм иң беренчесе хадис китердек. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ике қабір янынан өтіп барғанда, мұнда ике қабір хужасы да, алар икisi de ғазапта дейді, ләкин шул қадар зур шундай гүнах үшін түгел. Яғни анда кіші өтіруме, анда ширик қылуме, яки намаз қалдыруме, андай түгел дейді. Шулай бит. Һәм біріншісі ол өзінің бәуіл тамшыларынан сақланмаған дедік. Шулай бит. Яғни сидік тамшыларынан сақланмаған, демек истинжа қылмаған, шулай бит инде. Икенчесе ол нәмиме таратқан. Яғни ике кішінің арасын бұзу үшін сүз таратып берген дедік. Шулай бит, сүз таратып берген дедік. Шуңа күрә менә бу сәбәп булып тора. Мөселман кешесе ул кайгына барса да, әгәр дә ул йомышын үти икән, әлбәттә аның истинжа булырга тиеш, су булмаса аның салфеткасы булырга тиеш. Ул үзе белән йөртергә тиеш, һәм балаларны да шуңа өйрәтергә кирәк. Һәм шуннан чыгып, инде беләбез исламда әдәп, ул хәтта малай балаларны да, ир балаларны да кичкенәдән утырып йомыш үтәтү, ул инде шундый бер исламның тәрбиясе булып тора. Ни өчен? Чөнки ир кеше бит инде гади кешеләр арасында дип әйтәбез инде. Алар бит инде урамда да, кай вакытта остановкаларда да басалар бит инде, кыйбатлы машиналардан төшеп, чөнки югыйсам 2 километрдан инде заправканың бәдрәфе дә бар. Сөйләшә, бер-ике мужик чыгып шулай йомыш үтиләр инде. Шуңа күрә киемгә, чалбарга сакланмаса кеше, ул дагын сәбәп була кабер газабына ирешергә. Хәтта моның турында бер бабай Мөслим районына баргач, бір бабай сөйләгән иде. Олы яшьтә инде ул. Олы яшьтә безнең авылга кайткан иде абыйыбыз. Ул нидә булган инде? Лагерда утырган. Немисләрдә пленда булган инде. Әсирлеккә төшкән булган. Һәм сугышта аларны электергәч, инде безне пленныйларны тезгәннәр инде пленныйларны, һәм шулай ике яктан битендә автоматчиклар бара. Буларны уртадан алып баралар инде. Кайдыр алып баралар инде, шулай бит. Анда сугыш бит инде. Пленныйлар бернинди ниләре юк, хаклары. Кем кыстала, ул шунда барган килеш кенә инде. Бүтән йомышын үти инде. Анда кешегә караган кебек карамыйлар бит инде. Стройдан чыктың, анда или атып бетерәләр инде, или түтәсе белән бирәләр инде. Шуннан бер кешенең, инде шушы татар кешесенең Мөслим районыннан инде ул кысталган кеше йомыш белән. Аны бәләкәйдән атасы өйрәткән. Йомышны үтәргә утырып кына. Бу стройдан чыкканда утырган. Йомыш үтәргә. Шуннан хәнә шәшәтәләр моны. Атып үтерәләрме, нитәләрме? Немис килеп, башыннан сыйпады, башына кулын куйды да, Мөхәммәдтән дип әйтә ди. Теге Магометянин дигән кебек инде. Моның өчен бу инде вообще ни булган? Теге в шоке булган. Ул аны кайткач сөйләгән шулай. Килеп те минем автомат белән бирү түгел, Мөхәммәдтән дип әйтте ди инде. Менә шуңа күрә
Шундый ни. Булай исламда бар. Шуңа күрә ул гади мәсьәлә түгел. Хатта газап булырга мөмкин, шулай бит. Һәм шулай ук Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ди, иң күпчелек кабердә күпчелек газап сидик сәбәпле, бәүл сәбәпле булыр ди. Чөнки бик күп кеше нәрсә? Ул истинҗа кылмый. Бик күп кеше истинҗа кылмый. Шуңа күрә бик күп кешегә кабердә газап булачак, шуның сәбәпле. Инде. Моңа бик күп хадислар бар. Мәсәлән, Ибн Габбас әйтә, иң еш кабердә кешеләр ди, газапны күрерләр ди, бәүл сәбәпле ди, сидик сәбәпле ди. Шуңа күрә сидик сезгә тимәсен, сакланыгыз дигән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Сакланыгыз дигән һәрвакыт. Менә бу дагын ни инде. Һәм моңа бик күп хадислар бар инде. Шуңа күрә бу беренче гөнаһ бул инде. Шулай бит? Намима һәм сидиктән сакланмау. Айрым кабердә газап әзерләнгән. Алга таба киттек. Алга таба безнең бара гөнаһ ул инде урлашу дип кенә түгел, урлашуның ул бер төрө дип әйтсәк тә була инде. Сугыш вакытында ганимәт малы алганнан соң шушы ганимәт малын бүлгәнчегә кадәр үзләштерү. Чөнки нәрсә ул ганимәт? Ул трофей. Шулай бит инде. Трофей кайчан алынган? Кайчан, мәсәлән, сугыш вакытында ике якның берсе җиңгән икән, димәк, нәрсә? Бу трофей була инде. Курильские острова мәле без японнар белән бүлешә алмыйбыз. Вот менә Россия әйтә бит, Советский Союзның трофей булды бу ди. Алар әйтәләр, юк, безнеке ди. Менә шуңа күрә менә бу трофей. Кем генә нәрсә генә тапмасын, әгәр дә ул каядыр нәрсәдер таба икән, ул аны үзенең алып кесәсенә тыгырга хакы булмаган. Ул аны нишләтергә тиеш? Ул аны апкайтып әмиргә бирергә тиеш. Һәм соңыннан әмир билгеле бер кагыйдәләргә нигезләнеп, аның күпмедер өлешен калдыра бәйтүл-мәлгә, дәүләткә дип әйтәбез инде. Шулай бит калдыра торган булган, күпмедер өлешен аларның үзләренә тарата торган булган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям дә беләбез, шулай таратты сахабаларның, үзләренә дә бирде. Ләкин шушы уртак казанга китереп салмыйчы, кемдер моны як-ягына каранып тыгып куя икән, менә бу үзләштерү була. Менә шуның өчен айрым кабердә газап көтә. Һәм моңа бик күп хадислар бар. Мәсәлән, шуларның берсе Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра, бер кеше ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Мидгам исемле бер кылны бүләк итте ди. Беләбез, ул вакытта әле кыллык бар иде. Шулай бит? Ләкин соңыннан ислам бөтен тырышлыгын куйды шушы кыллыкны бетерергә. Мидгам исемле бер кылны бүләк иттеләр ди. Һәм бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең диясен ул җигү була һәм киресенчә ничек була әле? Туару, тугара иде. Шулай бит инде. Һәм шул вакытта ниндидер бер ук килеп тиде аңа. Теге шальная пуля диләрме инде нәрсә? Шуның кебек каяндыр килеп чыкты бер ук һәм аңа килеп тиде. Бу һәм ул үлде. Шуннан соң кешеләр моны күрделәр дә, карады, ничек бу ди бәхетле кеше ди, Пәйгамбәребезгә хезмәт иткәндә ди, ук тиде дә, хәзер бу җәннәттә инде ди. Изге юлда китеп барды җәннәттә. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм алай димәде. Нәрсә диде? Юк диде. Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Ул ди Хайбар сугышында ди ганимәт малын бүленгәнче шапанны үзенә үзләштергән иде ди. Шул шапан аны җәһәннәмгә кертәчәк ди. Димәк, бу кеше Хайбар сугышында катнашкан һәм сугышта шапан күргән. Ул вакытта кешеләр шапан киеп йөриләр. Аны хәзер генә хәзрәтләр кияны. Хәзрәтләр генә кия. Булай шапан кешеләр элек шапан белән йөргәннәр. Шулай бит инде. Ирләр. Шуңа күрә бу моңа күрәсең шаган, бу тегендә общий котелга алып кайтмаган инде. Булып чыга, шулай бит, үзен алган. Аны инде сугыш кырында кем белә? Кем тикшереп тора? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Юк диде. Аның шул шапаны аны утка кертәчәк диде. Һәм кешеләр
бу хәлне ишеткәч, бер кеше килә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга инде алып киләләр ни? Сандалиның кайышларын. Сандали кайышларын алып киләләр, 2 кайыш һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу ди җәһәннәм кайышлары ди. Димәк, даже сандалиның кайышында нәрсә үзләштерергә тегеннән читтә ярамый. Ярамый. Менә бу исламдагы ничек әйтергә гаделлек, исламдагы тәртип, менә бу инде бик безнең динебездә бик нык игътибарга лаек нәрсә инде. Һәм гомумән менә бу әйбер шушы үзләштерү дигәннән инде аны хәтта әйтәләр, бу җихад белән генә бәйле түгел, сугыш белән генә бәйле түгел, хәтта мәсәлән кеше дәүләт малын үзләштерсә мәсәлән. Мәсәлән, аңа дәүләт яки ниндидер оешма, яки ниндидер хуҗа, аны мәсәлән куя ниндидер вазифага, һәм ул нәрсә эшли? Шушы вазифасыннан файдаланып, ул үзенеке булмаган малны нишләтә? Үзләштерә. Бу да шул гынахка керә дип әйтәләр инде. Бу да шул гынахка керә дип әйтә. Ягъни мәсәлән, кеше хөкүмәт яки халык өчен бүлеп бирелгән акчаны үзләштерә икән, димәк, бу аңа шуңа керә инде. Монда, значит, бик күп кеше керәчәк инде. Алла сакласын. Күрә, бар аның буенча бик күп хадислар бар аның буенча, Коръәндә аятлар да килә, хәтта кеше, мәсәлән, сыер үзләштергән булса, аның кыямәт көнендә сыртына шул сыерны салырлар дип әйтелә инде. Мәсәлән, дия үзләштергән булса, шул дияне сыртына утыртырлар да, һәм ул шулай сүрәлеп барыр, һәм бүтән кеше әйтер, кара нәрсә урлаган икән бу. Кара нәрсә, кемдер вагон урлаган инде, кемдер самолеты белән урлаган. Шуңа күрә кем нәрсә күтәреп киләчәк инде. Кем нәрсә күтәреп киләчәк. Менә шуңа күрә бу инде синең социаль положениеңнан, синең тоткан урыныңнан файдаланып, инде нәрсәнедер үзләштерү. Менә бу керә инде шушы нигә. Шушы гынахка керә. Кем нәрсә инде урлый? Кемдер самолет, кемдер вагон, кемдер анда печенье кыстырып кайта сатучы. Шуа бит инде. Ул барыбер үзләштерүгә керә инде, үзләштерүгә керә. Фирмадан шулфал таксат. Ансы да керергә мөмкин. Аллаһ белә. Алга таба. Алга таба безнең килә ялган, Коръәнне өйрәнеп тә укымау, зина кылу һәм риба ашау. Ягъни бөтенесе дә бер хадистә киләләр. Ялган сөйләү, Коръәнне ташлау, ягъни белеп тә аны кулланмау, укымау, аның белән яшәмәү, зина кылу һәм риба ашау. Аллаһ Тәгалә сөйкле пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям менә шушы гынахлар өчен кешеләр кабердә нинди газапларга дучар булачаклар, шуны күрсәтте. Бу хадис Бухари риваятында килә. Имам Бухарида узун хадис бу. Инде укып чыгарга тырышырбыз иншалла. Бүген бу хадисне Самура ибн Джундуб тапшыра. Аллаһ аннан разый булсын. Еш кынады сөйкле пәйгамбәребез намаз укып бетергәннән соң безгә таба борылайды ди. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям имам алда тора, артта кешеләр тезелешкән. Шулай бит инде еш кына ул намаз укып бетергәннән соң безгә борыла иде ди, һәм безгә сораулар бирә иде ди. Һәм гадәттә инде еш кына ул иртәнге намаздан соң бигрәк тә берәрегез бүген берәр төш күрмәдеме дип сорый иде ди. Берәр төш күрмәдеме дип сорый иде ди. Һәм әгәр дә кемдер нәрсәдер күрсә, аны сөйли иде ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям инде шул төшкә карап нәрсәдер әйтә иде инде ди. Ниндидер сүзләр әйтә иде ди. Бер вакыт сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай намаздан соң безгә борылды ди һәм сорау бирде ди, бүген берәрегез төш күрмәдеме дип ди. Шуннан соң без инде әйттек ди, юк дип әйттек ди, күрмәдек. Шуннан соң ул әйтте, мин бүген төш күрдем ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям төшен сөйли башлады ди. Менә гади кешеләрнең төшләреннән айырмалы буларак, пәйгамбәрләрнең төшләре нәрсә? Ул хакыйкый. Һәм төштә килгән ул аларга вахи. Мәсәлән, Ибраһим төшендә күрде. Улын нишләгәнен?
Құрбан итеп шалганын. Һәм аңлады бу нәрсә Аллаһның әмре. Әмре. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям төшендә нәрсәдер күргән икән, димәк, бу хак чыннан да шулай. Бу безгә дәлил булып тора. Аллаһның вахие. Гади кешеләрнең ул анда килә 40-тан бер, 36-дан бер өлеше дип кенә килә. Ягъни без 36-дан бер өлеше вахи безнең. Ягъни без күргән төшнең 36-дан. Шуңа күрә безнең төш булырга мөмкин, Аллаһныкы булырга мөмкин, шайтанныкы. Шулай бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям мин төштә ике кешене күрдем ди. Алар да минем яныма килделәр дә, мине кулымнан җитәкләп, ниндидер изге җиргә алып киттеләр ди. Ниндидер изге җиргә, ягъни бу җирдә түгел инде. Шулай бит? Каядыр алып киттеләр ди. Һәм менә монда сүз бара инде барзахи тормыш турында. Бу әле җәннәт түгел, бу җәһәннәмдә түгел, бу ниндидер барзахи бер тормыш. Алып киттеләр ди. Һәм изге җиргә алып килделәр ди. Шул вакыт мин анда бер утырып торучы кешене күрдем ди. Шулай утырган иде ди. Аның янында ди икенче бер кеше ул басып тора иде. Һәм аның кулында ди тимер ыргак бар иде. Ыргаклы тимер бар иде. Ягъни менә мондай ыргак кебек тимер бар иде. Һәм ул ди аның кырыннан килеп ди, шулай торып, аның ыргак белән аңа сукты ди. Һәм аның ыргагы авызына кирде ди. Хәзер ыргак авызына кергәч, ул аны менә булай тарта иде ди. Һәм, мин сезгә әйттем инде, бүген шундый дәрес булачак дип. Ял иттегез бит инде Хәдичә белән. Шулай бит? Тартты ди, һәм бүтән нәрсәсен йыртты ди. Йыртты ди. Икенче якка чыгып, нәкъ шулай эшләде ди. Һәм нәкъ шулай эшләнде ди, ләкин бысын эшләгәндә монсы төзәлде ди. Ягъни ахиратның бер айырмасы шунда, анда кеше үлә алмый. Әгәр дә ахиратта яки кабердә кеше белән эшләгән, нәрсә эшләгәннәр бу дөньяда эшләсәләр, кеше үлеп котылыр. Мәсәлән, җәһәннәмдә кеше үлә алмый, яна да яна. Аның үләсе килә, ул Аллаһтан сорый, әмма үлә алмый. Шулай бит инде. Бу дөньяда аның белән эшләсәләр, ул аллакчан үлер. Ләкин монда нәрсә? Йыртып чыгара, икенчесен йыртканда монсы төзәлә. Аннан соң монсы төзәлә. Менә шулай бер туктамый. Һәм нәкъ шулай ул яңадан кайтып, тагын шуны кабатлый иде ди. Шуннан соң мин моны күреп, нәрсә бу дип сорадым ди. Нәрсә бу дип сорадым ди. Әмма бу кешеләр миңа әйдә бар дип әйттеләр ди, алга таба. Ягъни нәрсә? Әйтмәгәннәр. Шулай бит инде. Без ди алга таба кузгалдык ди. Һәм бер туктамый бардык ди, һәм килеп җиттек бер ятып торган кешегә ди. Ул кеше ята иде ди. Аның баш очында икенче бер кеше басып тора иде ди. Ул үзенең кулына таш тоткан иде. Таш. Һәм ул шушы ятып торган, ягъни бусы монда ята инде, башымында, баш очында кеше басып тора таш белән. Ул шушы таш белән аның шушылай башына ора иде ди, ташны ди, ыргыта иде ди. Һәм таш аның башына тиеп, кырга сикерә иде ди. Кырга сикерә иде ди. Һәм шул таш тәгәрәп киткәч, теге кеше аны барып, яңадан килә иде ди. Яңадан килә иде ди, һәм яңадан ата иде ди. Һәм менә бер туктамый шушылай атып торды ди, һәм аның башы төзәлеп торды ди. Мәсәлән, башын ата, тәгәрәп китә. Яңадан килә, яңадан. Шуннан мин бу хәлне күргәч ди, бу нәрсә бу дип сорадым ди. Алар әйттеләр ди, әйдә киттек, алга таба дип әйттеләр ди. Ягъни җавап бирмәделәр ди. Шуннан соң без ди яңадан киттек, бардык ди. Аннан мин күрдем ди, бер авыз ди, тишек ди. Ул миш авызына шаган иде. Миш авызына шаган бер әйбер күрдем ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Бу Бухарида килә, Сахих Бухарида килә. Бу инде аның шылбыры иң көчле. Шулай бит инде Сахих дәрәҗәсендәге хадис бу. Мин күрдем ди шушы кичкенә генә авызлы ди, бер тишекне ди. Аның ди үске ягы тар иде ди, ләкин асты киңрәк иде ди. Асты киңрәк иде ди. Аның ишендә ди мин күрдем ут ди. Ягъни бу миш авызы кебек инде, ишендә ут яна иде ди. Һәм мин күрдем ди, аның ишендә кешеләр бар иде. Кешеләр бар иде ди. Һәм бу ут дөрләгән сайын ди, ул кешеләр аннан ишеп чыгырдай булалар иде.
Андан соң яңадан төшәләр, яңадан кайталар иде. Һәм мин күрдем ди, анда күп кенә ирләрне һәм күп кенә хатын-кызларны, алар бөтенесе ялангач иде. Ягъни шәрә ялангач, бернинди киемсез иде ди. Шулай торып, ут астан килә иде ди. Алар шул утка сикерәләр, ягъни нитәләр, андан соң яңадан төшәләр иде. Ут менә шулай бер туктамый шушы ялангач ирләрне һәм хатыннарны яндырып торды ди. Шуннан соң мин сорадым ди, булар кемнәр соң дип ди. Нинди кешеләр булар? Дип сорадым ди. Алар миңа әйттеләр ди, әйдә алга таба. Ягъни киттек әйдә дип әйттеләр ди. Һәм мине алга таба алып киттеләр ди. Шуннан соң без бер туктамый бара-бара бер елгага килеп җиттек ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Ул елгада мин күрдем ди, су урынына каны иде. Су урынына каны иде. Һәм елга уртасында бер кеше басып тора иде ди. Бер кеше. Һәм аның каршында яр буенда икенче бер кеше басып тора ди. Ягъни теге кеше борылган йөзе белән шул кешегә яр буенда икенче бер кеше басып тора иде. Һәм мин күрдем ди, теге яр кырында басып торган кешенең алдында ташлар ята иде ди. Күп кенә ташлар ята иде ди. Елгада басып торган, ул бит кан ичендә басып тора, шулай бит. Аның ди чыгарга теләге белән ул чыга башласа ди, шундук теге яр буендагысы аның авызына таш ата иде ди. Туп-туры авызына шул ташларны ата иде ди, һәм ул кире урынына кайта иде ди, таш тигәч. Ягъни чыкмакчы була, кире таш тиеп урынына кайтара инде. Һәм һәр вакыт чыгарга маташкан сайын, чыгарга теләгән сайын, теге яр буенда басып торган шул ташны аның авызына атып тора иде ди. Һәм ул кире кайта иде. Мин моны күргәч, нәрсәсең бу дип сорадым ди. Нәрсәсең бу дип сорадым ди. Шуннан соң алар миңа әйттеләр, әйдә алга таба бар дип әйттеләр. Киттек алга таба дип әйттеләр ди. Шуннан соң без озак кына алга таба бардык ди. Һәм бер яшел бакчага килеп җиттек ди. Әлхәмдүлиллаһ. Ниһаят. Яшел бер бакчага килеп җиттек ди. Һәм мин ул бакчада ди бик зур агач күрдем ди. Бик зур агач үсә иде ди. Агач төбендә бер карт утыра иде ди, бер бабай, аның кырында балалар тизелешкән иде. Агач төбендә бер бабай утыра иде, аның кырында балалар тизелешкән иде ди. Һәм агач кырында мин тагын бер кешене күрдем ди. Тагын бер кешене күрдем ди. Ул аның каршындагы утны өреп сүндермичә тора иде ди. Ягъни гел бер туктамый яндыртып тора иде ди. Шуннан соң ике минем юлдашым, ике кеше белән китте бит инде. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Мине ди бу агачның өстенә меңгерделәр ди. Ул инде безнең дөньядагы кебек кенә булмый, ул бик зур агач була инде. Һәм алар мине күтәреп ди, шушы агачның өстенә мендерделәр ди. Һәм мин күрдем ди, ул агачның өстендә бер йорт бар иде. Димәк, бу чыннан да бик зур булган инде. Шулай бит? Агач башында йорт бар иде. Һәм минем ди гомеремдә мондый матур йорт күргәнем булмады ди. Мин ди гомеремдә мондый матур йорт күргәнем булмады. Монда инде димәк, без хәзер газаптан күчтек кая? Инде нигъмәткә күчтек. Шулай бит? Барзахның нигъмәтләренә күчтек. Димәк, кемнәрдер шунда бит инде? Кемнәрдер монда. Шулай бит? Һәм мин ул йортка кирдем ди. Мин ул йортта күрдем өлкән кешеләрне, картларны күрдем ди, ягъни әбиләр, бабайлар. Мин анда күрдем яшьләрне ди. Хатын-кызлар бар иде, балалар бар иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям санап китә инде. Кемнәрне күргән инде. Аннан соң мине ди, юлдашларым бу йорттан чыгардылар ди. Һәм без тагын менеп киттек өскә таба ди. Әле агач бетмәгән. Безне ди алып менеп китте, мине дә алып менеп киттеләр агачка. Һәм мин күрдем ди, анда тагын да матур йорт ди. Ягъни өстә тагын да матур йорт бар иде. Тегесенә дә карый матуррак иде. Анда мин кирдем, бабайларны күрдем, яшьләрне күрдем ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шуннан соң мин әйттем ди, үземнең юлдашларыма, сез мине ди бүген төне буе йөрттегез, хәзер инде сөйләгез. Мин нәрсә күрдем соң дип ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям белми, аңламый нәрсә булды, ни бу, нинди су бу, нинди кан бу, ни өчен аны газаплыйлар, булар кемнәр булар бөтенесе, теге бабай кем ул, шулай бит инде. Теге бабай агачтан ерак түгел, бер кеше утка өреп тора, кем ул? Шуннан соң алар әйттеләр ди, ярар ди, без сиңа сөйләрбез дип әйттеләр ди. Иң беренче син күргән ди, кем ул? Ул утырып тора, арттан бер кеше аңа ыргак белән авызына суга да тартып йыртып чыгара, шулай бит. Ул ялганчы ди.
ялганчы кеше ди, ул ялган сөйләде ди, һәм ул сөйләгән ялган бөтен җиргә таралайды ди. Димәк, бу бит инде нишләгән? Үзеген алдамаган, аның ялган хәбәрләрен башкалар да бер-берсенә сөйләп тарата торган булганнар инде. Һәм кыямәткә кадәр бер туктамый аңа шушы газап булачак ди. Ягъни ялганчы өчен, беләбез, исламда инде алдашу, ялган иң зур гөнаһларның берсе булып тора, кыямәт җиткәнче. Монда бит уйлап карасаң, кемдер 1000 ел элек үлгән. Шулаймы? Кемдер 5000 ел элек үлгән, кемдер 100 ел элек үлгән, димәк, кыямәткә кадәр бер туктамый йорта, төзәлә, ул аның авыртуын сизә бит. Яңадан бу якка, менә шулай итеп, кыямәт җиткәнче аңа шушы газап булыр ди. Шушы газап булыр ди. Алга таба ятып тора иде, һәм баш очында бер кеше таш белән атып, таш шул кадәр кат итеп тиге, хәтта сикереп төшә иде ди. Шулай бит инде. Һәм Аллаһы Тәгалә ди бу кешегә Коръанны өйрәткән ди. Монда сүз бара кемнәр турында? Мөселманнар. Карагыз. Аллаһы Тәгалә ди аңа Коръанны өйрәткән. Ләкин ул Коръаннан төннәр буе йоклый торган булган. Димәк, тәһаҗҗүдкә тормаган, Коръанны укымаган, кабатламаган, һәм көндезләрен Коръан белән яшәмәде ди. Ягъни Аллаһ аңа шундый гыйлем биргән, ул Коръанны өйрәнгән, сүрәләрен өйрәнгән, ләкин кишләрен Коръанны укымады ди, намазларда укымады ди, ягъни тәһаҗҗүдләрендә укымады ди, һәм көндезен Коръан белән яшәмәде ди. Көндезен Коръан белән яшәмәде ди, һәм кыямәт җиткәнче аның белән шушындый газап булыр ди. Менә шуңа күрә Коръан укып йөрүчеләргә дә бик катыләгәчәк, Алла сакласын. Килеп җиттек миш авызына. Син шушы миш, ягъни шушы тишектә күргән, булар зиначылар ди. Булар зиначылар ди. Ягъни ни өчен Аллаһ Тәгалә ялангыч аларны, чөнки алар инде бер-берсеннән ялмаганнар, шулай бит инде. Инде шит ирләр, шит хатын-кызлар белән зина кылып, бер-берсеннән ялмаганнар, инде алар зина кылганнар, шуңа күрә аларны шушы мишкә тутырып, инде кыямәт көненә кадәр газап тотачаклар. Соңгысы ди, кан белән чумган елга, бу риба ашаучылар ди. Процент. Хәтта менә моның шундый бер хикмәте бар. Галимнәр әйтәләр, рибаның зыянын яза торган, рибага кирсәң ди, чыгасың килә, чыгып булмый ди. Менә кайбер кеше бит рибага керә процентка. Кредит тегесе бысы белән, менә тегенең дә канлы елгадан чыгасы килә, система чыгармый. Шулаймы? Рибаны ябам дип, икенче риба ала кеше, бер кредитны ябам дип, өченче кредитны ала, әҗәткә шума, тегесенә вәгъдә итә, бысына. Моның да чыгасы килә канлы елгадан. Әмма теге ярда басып торучы нишләй? Таш атып, авызына таш атып, чөнки риба ашау дип килә бит инде. Бәлки шуның сәбәпледер, кире аны этеп кертә, куып кертә. Һәм менә бу кыямәт көненә кадәр риба ашаучыларга әзерләнгән газап ди. Шулай бит? Бу инде нәрсәләр булды? Газаплар һәм гөнаһлар. Хәзер киттек нинди? Нигъмәтләр. Шулай бит инде без килдек яшел аланга, һәм анда агач иде, агач төбендә кем ия? Бер бабай. Юк, вакыт юк. Вакыт бетә. Агач төбендә утыручы теге кеше нәрсә диде? Ул Ибраһим алейхиссалам ди. Ибраһим пәйгамбәр. Ул бит инде 80 елдан артык Аллаһтан бала сорады. Шулай бит инде. Я Раббым, миңа бала бир, бала бир. Аллаһ бирмәде. Һәм ничә 86 яшындамы Ибн Касир, ул төгәл хадистә килми, Ибн Касирдәме кадәр күрдем инде. 86 яшында ниһаят аның Исмагыйлы туа, ансыдагын 13 елданмы Аллаһ Тәгалә әйтә, корбан ит аны ди. Һәм ул шул сынауды да үтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аның янына кемнәрне тизеп куйган? Теге карт янында балалар җыелган иде. Шулай бит? Бу ди кешеләрнең нәселләре ди. Ягъни балалар инде. Балалар аның янында йөриләр. Теге агачтан ерак түгел утка өреп торучы, ул Мәлик фәрештә ди. Кем әле? Җәһәннәмнең сакчысы. Җәһәннәмнең утын яндырып торучы Мәлик дип әйтә. Иң беренче йорт, син кергән,
ул гади мөселманнарга әзерләнгән ди. Гади мөселманнарында. Димәк, ул йорт бик зур булган инде. Мөселманнар бит бик күп инде. Ничә мең елда бит инде алар күп анда җыелган. Икенче йортты алар шаһитлар өчен ди. Ягъни үзенең дине өчен, иманы өчен җанын фида итүчеләр ди инде. Җанын бирүчеләр ди. Мин ди, Пәйгамбәребезгә бу кеше сөйли бит. Минем исемем Җабраил ди. Абу ди Микаил ди. Ягъни ике фәрештә кеше сурәтендә килгән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ди. Хәзер инде башыңны күтәр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бит агач башында тора. Икенче йорттан чыктылар. Шулай бит? Икенче йорттан чыктылар. Хәзер бит инде Пәйгамбәр сорады, нәрсәсең бу, сөйләгез инде дип сөйләп бирде дә. Мин Җабраил, бу Микаил ди. Ә хәзер башыңны өскә күтәр дип әйтте ди. Агач бит әле алда өстә. Шуннан соң мин ди башымны өскә күтәрдем һәм анда бер болыт кебек әйбер күрдем ди. Бер болыт кебек әйбер күрдем ди. Шуннан соң Җабраил миңа менә бу синең урының дип әйтте ди. Бу синең урының дип әйтте ди. Шуннан соң Пәйгамбәребезнең ул бит инде хәзер күрде теге йортны, анда шул кадәр нигъмәт иде. Аннан соң тагын да яхшырак йортны күрде. Әмма бу болытка охшаган нәрсә ул бөтенләй икенче иде. Һәм шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мин шунда урнашыйм әле дип әйттем ди. Ягъни мин калыйм әле шунда дип әйтте ди. Ягъни аны күргәч Пәйгамбәребезнең инде хәтта кайтасы да килмәде. Шуннан соң алар әйттеләр ди, синең гомерең бетмәде әле. Гомерең беткәч шунда кайтырсың дип әйттеләр ди. Менә бу инде Имам Бухари риваятында килгән хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә шушы хадис аша күрсәтте. Кайбер гынахларның нәтиҗәсен, шулай бит инде, һәм кайбер инде шушы нигъмәтләр турында инде. Менә шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, бу Аллаһның бер ни инде. Газабы һәм Аллаһның бер нигъмәте. Алга таба әле тагын бер гынахка өлгерәбез. Хәтта бәлки икегә өлгерәбез. Әҗәт. Әҗәт. Нәрсә ул әҗәт? Монда инде аңлатасы юктыр. Шулай бит, кемнәндер вакытлыча сиңа хаҗатың төшеп, кемнәндер алып торасың акча, ләкин нинди шарт белән? Мин сиңа кайтарып бирү шарты белән инде. Шулай бит, менә бу әҗәт була. Әлбәттә, әҗәтнең исламда үзенең әдәпләре бар, үзенең тәртибе бар. Сөннәт булып тора, кемнәндер әҗәткә нәрсәдер алсак, килешү төзү. Бу сөннәт. Иң беренче ул ваҗиб булды. Иң беренче ул ваҗиб булды. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ида тадаянтум бидайнин ила аҗалин мусамма фактубу диде. Әгәр дә сез кем беләндер әҗәтләшәсез икән, билгеле бер вакытка кадәр язып куегыз диде. Хәтта моны сахабалар фарыз дип уйладылар. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә аннарысын моны сөннәт итеп калдырды. Мәҗбүри түгел. Ләкин кемдер сездән әҗәткә ала икән, кемдер сез бирәсез икән, килешү төзү бу сөннәт булып тора. Ягъни бу бәрәкәт бирә. Бу бәрәкәт бирә. Шуңа күрә тырышырга кирәк, расписка алып, шаһитлар һәм хәтта ике шаһитны чакыру, ике ир кеше дип киләндә. Шаһитны чакыру хәерле булып тора. Бу сөннәтне үтәү һәм бәрәкәт була инде. Һәм әгәр дә бер кеше үз өстенә алган икән, әҗәткә акчамы, малмы, ризыкмы, нәрсә генә булмасын, һәм билгеләнгән икән аның вакыты, күләме, шартлары, аның өстендә ваҗиб булып тора, фарыз булып тора, нәрсә? Моны кайтару. Кайтару. Сөннәт түгел, мубах түгел. Ягъни эшләсәң ярый, эшләмәсәң ярый. Фарыз булып тора. Һәм әгәр дә ул аны, пока ул аны кайтармый, ул тегенең каршында әҗәтле була, тегеңә каршы зулымлык кылучы була. Шуңа күрә исламда әҗәт мәсьәләсе бик авыр мәсьәлә. Беренчедән, хаҗатың чыннан да төшмәгән икән, әҗәткә алма. Шулай бит инде. Икенчедән, әҗәткә кирдең икән, түлә. Хәтта исламда зулымлык булып тора. Нәрсә ул зулымлык? Несправедливость. Ущемление була, притеснение була, русча әйткәндә, зулымлык булып тора, әгәр дә син бер кешедән әҗәткә алып, вакыты җитеп тә түләмичә, синең кайдыр нәрсәдер алып йөрү. Мәсәлән, син тегеңә акча бирәсең бар, син күлмәк карап йөрисең үзеңә. Синең тегенең белән вакыт чыкты. Синең кайдыр әҗәтең бар, син мәсәлән, кайдыр чит илдә ял итеп йөрисең. Хожга баргансың. Ятсыз. Ни чыннан да ятсыз.
Сен хаҗга барырга хакың юк. Синең гомрәгә барырга хакың юк синең, чөнки әҗәт. Хәтта мәсәлән кай вакыт безгә киләләр хәзрәтләргә. Менә минем әҗәтем бар, ләкин минем менә быел хаҗга барасым килә. Нишләргә? Хаҗ кабул буламы, юкмы? Мин әйтәм, син кемгә әҗәтең бар, шуннан барып рөхсәт сора. Әгәр ул сине җибәрә икән, чөнки әгәр дә син аңа түлисе акчаңны түләмичә әҗәт китәсең икән хаҗга, димәк син аның хакын кимсетәсең дигән сүз. Шулай бит инде. Син бит аңа түли алайдың. Шуңа күрә нәрсә, димәк вакытын кичектерәсең син дигән сүз. Шулай бит инде. Шуңа күрә кемнән рөхсәт сорага? Аннан сорага. Ул ярар дип әйтә икән, ярар инде тагын бер ай түзәм. Яки мәсәлән син хаҗга бару сәбәпле тагын аңа 1 ел түзергә туры килергә мөмкин. Шулай бит. Әгәр дә ул рөхсәт итә икән, аңа әҗере юк икән, синең хакың юк. Гомрәгә барырга да, хаҗга барырга да, авыз ачтырып йөрисең монда. Авыз ачтыруың да кабул булмый. Кайдыр садака биреп йөрисең. Мин әле мәчет салам бит әле менә. Ә син әҗәтеңне түләдеңме соң? Мәчет салу сөннәт. Хайырлы эш. Син салмасаң башкасы сала. Ә синең әҗәтеңне беркем дә түләми. Шуңа күрә әҗәтеңне түләргә кирәк. Менә бу бик җитди мәсьәлә. Бу җитди мәсьәлә исламда. Һәм бик күп кешеләр кызганычка каршы моңа җиңел карыйлар. Һәм менә иң зур газапларның берсе кабердә. Ул әҗәт сәбәпле. Әҗәт сәбәпле кешеләргә кабердә газап була. Әгәр дә ул булдыра алып та үзенең ваемсызлыгы, гафиллеге, сансызлыгы сәбәпле нәрсә түләмичә үлеп китсә, әҗәтле килеш үлсә. Саад ибн ал-Атвал тапшыра, минем ди туганым үлде ди. Һәм аның 300 дирхам әҗәте калды. Юк, ул үзеннән соң ди 300 дирхам калдырды һәм гаиләсен калдырды ди. Ягъни аның гаиләсе калды ди һәм 300 дирхам акчасы калды ди. Шуннан соң моның бит инде абыйсы исән, шулай бит инде туган үлгәч, мин уйладым инде бу абыем калдырган, туганым калдырган 300 дирхамны семьясына тотырмын дип ди. Чөнки аның семьясы калды бит инде, шулай бит. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям миңа әйтте ди, синең туганыңны әсир итеп тоталар әҗәте булганга ди. Шуңа күрә хәзер барып әҗәтен түлә дип әйтте ди. Әҗәтен түлә дип әйтте ди. Мин аның әҗәтен барып түләдем ди. Аннарысын килдем дә әйттем ди, я Расулалла ди, мин аның әҗәтен түләдем ди, ләкин 2 динар әҗәте калды ди. 2 динар, ягъни тегеләре дирхам инде көмеш, монсы алтын, шулай бит. Аны ди бер хатын сорады ди. Ягъни бу нәрсә булган инде? Димәк, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйткәннән соң бу чыгып әйткән. Кемнәргә минем абыемның әҗәте калды? Тегеләр инде расписка чыгаралар бөтенесе. Мин аларга бөтенесен тараттым ди, ләкин бер хатын килеп ди, миңа әйтте ди, синең туганың миңа 2 динар тиеш, әмма расписка юк. Кагазны күрсәтмәде ди. Дәлиле булмагач мин аңа бирмәдем ди. Бирмәдем ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтә, ул аның динарлары ди. Бар илтеп бирде. Ягъни Аллаһ Тәгалә хәбәр биргән. Шулай бит инде. Ул аңа, ул аныкы аңа илтеп бирде. Бу инде Ибн Маҗа, Имам Ахмад, Байхақи риваятларында килә. Хәтта беләбез, исламда әгәр дә җиназа вакыты җитсә, җиназа укылмый, пока аның әҗәтләре түләнмәй. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллямда сорыйды, һәм инде аңа шушы сөннәткә нигезләнеп без имамнар сорыйбыз, һәм сорарга тиешбез. Шушы мәрхүмгә, шушы мәйеткә кемнеңдер бирәсе аласы калмадымы дип сорыйбыз. Бәлки ул аны оныткандыр. Шулай бит инде. Бәлки ул оныткандыр, аны бирәсе булгандыр. Чөнки әгәр дә ул китә икән, әҗәт белән нәрсә бик начар булачак. Һәм бер вакыт шундый хәл була, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямга алып киләләр бер кешене, үлгән кешене инде җиназа, һәм әйтәләр, я Расулалла, җиназа укылы ди. Синең өчен Пәйгамбәр үзе укыса, бу бит инде бик хәерле. Шулай бит инде. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям сорый, ә моның берсенә әҗәте бармы ди. Шуннан соң бер кеше әйтә, аның миңа әҗәте бар ди. Миңа әҗәте бар ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтә, әҗәтен түләмичә мин аңа җиназа укымыйм ди. Һәм китмәкче була, ләкин Пәйгамбәрбезне җибәрәселәре килми бит инде. Шулай бит, әле тагын тотып буламы? Шуннан бер кеше әйтә, я Расулалла ди, аның әҗәте минем бурыч ди. Ягъни аның әҗәтен мин үз өстемә алам ди. Мин үзем түләячәкмен ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям, үзең түлисеңме ди? Үзем түлим ди. Һәм Пәйгамбәр җиназа укый. Икенче көнне Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям намазда теге кешене эзли. Кая ди теге ди?
Менә ул шушы ди. Нигә түләмәдең ди. Түләдеңме ди? Ул әйтә, түләдеңме ди әҗәтен ди. Юк әле түләмәдем әле ди. Ягъни таба алмый акча. Ул бит инде чыгардың да бирдең түгел. Шулай бит инде таба алмый. Икенче көнне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям намаздан соң теге кешене эзли. Түләдеңме әле ди. Һәм шулай хәтерләмим, монда юк ул хадис. 2-3 көн Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сорый һәм соңгы көнне я Расулаллах түләдем ди. Булды, әҗәтен яптым ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әлхәмдүлилләh яңа гына кабере суынды ди. Яңа гына суынды кабере ди. Димәк, нәрсә була? Ул утта булган. Утта булган, пока кемдер аның әҗәтен түләми. Шуңа күрә исламда, фикхта бар бу әйбер. Исламда кеше үлгәч, аның карыйлар күп макчасы бар. Иң беренче карыйлар аңа күмергә күп макча кирәк була. Карыйлар аның кемгә күп мәҗәте бар. Аннарысын шулай бит инде, чөнки әҗәтләрне түлә, ул аныкы түгел. Ул аның акчасы түгел, ул кешенеке, аны тараталар. Аннан калганын васиятен карыйлар, завещание 30%-ка хәтлек ул аны бирә ала. Шулай бит инде, 3/1-ешенә кадәр аннарысын наследниклар. Ягъни варисләре ала. Менә шуңа күрә әҗәте түләнмичә аның варисләренең дә хаклары юк. Чөнки ул аның акчасы түгел. Шулай бит? Аның акчасы түгел. Шуңа күрә бик күп хадислар бар, шушы әҗәт турында. Алла сакласын, кабердә кеше газап күрә, менә 2-3 көнгә генә нәрсә диде? Әлхәмдүлилләh кабере суынды диде. Кабере суынды. Димәк, моңа кадәр аның әҗәте түләнмичә газап булган. Шуңа күрә кеше бу мәсьәләгә бик җитди булырга тиеш. Ярар. Киләсе дәрескә иншалла безнең битеп килә инде, битеп килә, ниләр сәбәпләр, куркыныч әйберләр. Вообще-то бар икән әле дәрек. Җиназада кычкырып елау. Ягъни җиназада дигән сүз, әгәр дә кеше үлгәч, аның туганнары кычкырып еласа, акырып еласа, менә шул вакытта бу сәбәп булачак нәрсәгә? Аның газаплануына. Чөнки ул аларны ишетә. Карарбыз, хадисләрне карарбыз. Ул аны ишетә һәм и Раббым, булар бит нишләп булар шулай кычкырып елыйлар, Раббым тауфик бирсәң иде дип борчыла инде. Субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ан ла илаха илля антә, астагфирука ва атубу илейк.